Илаһи, әлхәмдүлилләһ, вассалату вассаламу аля расулилләһ. Я Аллаһ, изге айларда, изге көннәрдә, хәерле, шәрәфәтле мизгелләрдә, җомга көннәрендә үтәгән гамәл гыйбадәтләребезне торгызган, әда кылган җомга намазларыбызны, укылып киткән Коръән Кәрим аятларыбызны, кул күтәреп кылган догаларыбызны үз хозурыңда кабул гамәлләрдән, мостәҗаб догалардан буларак кылсаң. Я Раббым, өмет кылабыз, һәр барчаларда үз хозурыңда белән эшләнер дип, ошбу нигезнең Мәчетнең нигезендә торган Шамил абыебызның иншалла рухларын шат кылсаң инде, Әхмәт Вафа улы Фрахман абыебызның рухларын шат әйләсәң инде, шулай ук Раббым исемен аталмыйча калган мәчетебездә гамәл гыйбадәт кылып мәхәлләбезгә көчләрен, куәтләрен сарыф иткән, үз хозурларыннан белән күчкән җәмигъ мөэмин, мөэминә, мөслим, мөслимә кардәшләребезнең рухларын шат кылып, яткан каберләрендә хәтләрен якты нурлы мөнәввәр киң кылып ахыр урыннарын оҗмахта кылсаң иде. Йа Раббым, аларның гөнаһларын кичерсәң иде, изгелекләрен кабуллардан кылып, зур савапларын арттырсаң иде. Бүген көнендә, йа Раббым, хаста булган, үзеңнең тәкъдире белән хаста булган Мәҗит абыебызга, Мәсгуть бабаебызга үзеңнең хак рәхмәтең белән күңелләренә сабырлык, үзләренә хәерле шифалар, сихәтләр насыйп кылсаң иде. Җомга көннәре хакый хөрмәтенә дип Раббым мәчет нигезләренә биргән тапшырган кулларының хәер-сәдакаларын, бүләк иткән һәдияләрен, күрсәткән матди ярдәмнәрен, кабул гамәлләрдән, изге гамәлләрдән, риясыз гамәлләрдән бар кылып, биргән тапшырган хәер-сәдакалардан, күрсәткән иганәләренә хас әҗер-савапларын, үзләренең, нәселләренең дога иткән газиз мәрхүмнәрнең рухларына бүгенге көннәрдә вә кичәләрдә Мәрхүмнәргә алар тарафыннан рухи бүләк, рухи азык, каберләренә нур, җаннарына, рухларына җимах тәгамнары, җәннәт ризыклары буларак юшулары насыйп кылса иде. Йа Раббыбыз, исән кулларыңа саулык, сәламәтлек, хәер, тигезлекләр, тазалыклар насыйп кылса иде. Ошбу яман авырулардан һәр барчабызны саклап имин әйләсәң иде, дәвасы булмаган сырхаулар безгә бирмәсәң иде. Киләсе Гыйд-ел-Адхаларны, йа Раббым, күркәм рәвештә, кабул рәвештә, хәерле рәвештә үтеп чыгарган Хак рәхмәтеңне, ярдәм фәрештәңне җибәрсәң вә иңдерсәң иде. Аллаһуммә Раббәнә атина фид дөнья хәсәнә вә фил ахирәти хәсәнә вә кина азабән-нар. Вә салләллаһу тәгалә галә хәйри халкыһи Мухәммәд вә галә алиһи вә сахбиһи әҗмәгыйн. Вә ахиру ма дәгъвана әнәл хәмдүлилләһи раббил галәмин. Бирахмәтика.